Аңлықлары студияда Ония Ғибадулина. Біздің бүгінгі шығарылышта. Ел үшін mühim yol қойшан ашылыр. Европа Күнбатыш Қытай стратегик транспорт маршрутын түзу дәуам ете. Идел буе федераль округының ең эрудициялы яшьләр арасында лидерлык өчен көрәш башланды. Шагыйрь Габдулла Тукай туган көнне туры китереп бирелә торган дәүләт бүләгенә дәгъва итүчеләр белән дә якыннанрак таныша башлыйбыз. Бүгін синоптиклар Татарстан территориясында һава шартларының бузылуын фаразлый. Юеш кар, буран бузлауы көтелә. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсенең матбугат хезмәтендә көчле җил һәм буранның куркыныч булуы турында кисәтәләр. Мондый һава торышы вакытында идән чыгуны кичектерергә кирәк. Реклама такталары электр энергиясе чыбыклары астында йөрмәскә киңәш ителә. Машина йөртүчеләргә торак пунктлардан еракка китмәү отышлырак булыр. Трассада хәрәкәтнең тиешле тизлеген кискен маневрлар һәм кисәк тоту хәрәкәтләре ясамаска киңәш ителә. Төнлә -15-кә кадәр салкынайта. Европа Көнбатыш Кытай стратегик транспорт маршрутын төзү тизләтелгән темпларда дәвам итә. Санкция басымы шартларында әлеге юл Россиянең Кытай һәм Азия илләре белән яңа сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләрен ашарга мөмкинлек бирә. Әлмәт районында Шәле Баулы трассасы участогы төзелешендә хәбәрчебез дә булып кайтты. Татарстанның СМП нефтегаз компаниясы Алексеевский Әлмәт участогы төзелешен 2006 елда ук башлаган. Юл төзүчеләр һәм транспортчыларның хезмәте нәтиҗәле. Бер автоколоннаның юл техникасы гына да 9 миллион чакрымнан артык юл үткән инде. Бу экваторда җир тирәли әйләнеп узган кадәр ара. Алексеевский Әлмәт участогында башкарылган эшләр күләме дә шактый. Җир эшләренең 90% башкарылган. 31 миллион куб метр грунт күчерелгән. 113 җир асты коммуникациясе төзекләндерелгән. Су үткәргеч торбалар, юл үткәргечләр, тоннельләр булдырылган. Шушма елгасы аша күпер төзелә. Производится возведение монолитных опор. Монолиттан төрәкләр урнаштырабыз, җир казыйбыз. Күп белгечләр техника эшли, темп югары. Проект Россия икътисадына товарларны читтән кертү һәм чыгару өчен бик мөһим. Өстәвенә 30 миллионнан артык кеше яши торган дистәләгән төбәк үсеш ала. Это очень большой поток товаров, который будет перевозиться. Ике яктан да күп товар ташылыр дип көтелә. Бу трасса Россия Федерациясе өчен бик мөһим, масштаблы. Безнең төзелештә профессиональ команда эшли, тиз һәм сыйфатлы төзибез. Маршрутның Россия участогы Санкт-Петербург, Казан, Оренбург, Казахстан, Кытай. Трассаның гомуми озынлыгы 8500 чакрым. Шуларның 2300 чакрымы Россия территориясе аша уза. Тизәтелгән төзелеш темплары киләчәктә зур араларны уңайлы итеп үтәргә мөмкинлек бирә. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сәфиуллин, Татарстан яңалыклары, Әлмәт районы. Синоптиклар ышандырганча, бүген һәм иртәгә кышның соңгы суыклары. Апрель башында көн җылыта. Шулай ук яз өчен традицион чаралар, урып җыешләр дә башлана. 1 апрельдә республикада санитар 2 айлыкка керешәләр, бу муниципаль хакимият халык белән бергә территорияләрне тәртипкә китерә дигән сүз. Казанда гомум шәһәр өмәсе 23 апрельгә планлаштырылган. Җыештыру урыннары билгеле, урман полосалары, яр буе зонасы, шәһәр урамнары һәм ишегаллары. Традиция буенча барлык теләүчеләргә дә инвентарь биреләчәк. Туган телдә аралашу кызыклы, мавыктыргыч булсын өчен безгә нәрсәләр җитми? Ни өчен телне куллану дәрәҗәсе артмый? Президент каршындагы телләрне саклау һәм үстерү комиссиясе утырышында шушы җитди мәсьәләләр күтәрелде. Әлеге сөйләшү һәм гомумән парламент хәбәрләре белән тулырак Алия Галиуллина таныштырыр. Туган телебездә аралашу җәлеп итәрлек булсын өчен татар телен куллану өлкәсен киңәйтү кирәк. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов әнә шулай дип саный. Узган атнада ул татар телен саклау һәм үстерү буенча Татарстан президенты каршындагы комиссияның киңәйтелгән утырышын үткәрде. Парламентарийлар Мәгариф һәм фән министрлыгы, Яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министрлыгы, башкала мэриясе вәкилләре башкарылган эшләр турында фикер алышты. Татарстан халыкларының туган телләрен үстерү өчен шартлар тудыру буенча планнар белән уртаклаштылар.
Мәгариф системасында дәреслекләр бар. Алар төрле юнәлештә. Менә мин әйтеп киттем, соңгы вакытта гына без алдык хат 20 дәреслек безнең федераль исемлеккә кертелгән. Ул алга таба дәвам итәчәк. Бу эш бик катлаулы, җиңел бармый. Мин әйтеп киттем, без кузгалган безне туктатып калып булмый. Ул яисә килеп бәрелә, яисә бәреп чыга. Шуңа күрә бәреп чыгу инде мин яхшы мәгънәдә әйтәм. Димәк, безнең башланган эшләребез алар алга таба бара дигән сүз. Язучылар арасында әдәби конкурслар, бушлай татар теле курслары, сөйләм теле буенча мастер-класслар. Булар барысы да узган туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы нәтиҗәләре. Бу юнәлештә эш туктап калмады. Президент комиссиясе ярдәме белән 100 мәктәп, 100 балалар бакчасы һәм 100 мәдәният учреждениесе татар телен үстерү эшчәнлегенә республика грантлары отты. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Татарстанда 450дән артык чара үткәрелгән. Бөтендөнья татар конгрессы, Фәннәр академиясе, Россия төбәкләрендә яшәүче татарларның милли мәдәни автономиялары белән берлектә татар халкының күренекле вәкилләренең юбилейларына, Сабантуй бәйрәмнәренә багышланган чаралар үткәрелде. Комиссияның эшчәнлегендә актив менә ярдәмчеләр, безнең булышчылар дип әйтергә бер унлап кешеләр. Дөрес, аларның күбесе әле хәтта үзенең турыдан-туры хезмәт вазифасы белән дә шушы тел, милләт язмышына бәйле урыннарда эшлиләр. Алар инде бәлки үзләрен исәплиләрдер, безнең белән киңәшергә тиешләр, безнең фикер сорарга тиешләр дип. Ә миңа инде киңәштән бигрәк үзе куллану проектларны гамәлгә куючылар күбрәк кирәк. Президент комиссиясе җитәкчесен республика министрлыклары, ведомстволары, муниципаль хакимиятләр, дини һәм иҗтимагый оешмалар белән хезмәттәшлек нәтиҗәлелеге өметләндерә. Алар белән берлектә дәүләт һәм муниципаль органнарда, масса күләм мәгълүмат чараларында, социаль челтәрләрдә татар телен куллануны активлаштыру буенча эш дәвам итә. Комиссия төрле юнәлешләрдә эшли. Идел буе физкультура һәм спорт университетында тынычлык һәм татулык иҗаты дип аталган 2нче төбәк этно-мәдәни фестивале уза. Студентлар жюри хөкеменә Татарстан халкының гореф-гадәтләрен, мәдәниятын чагылдырган иҗади номерлар әзерләде. Сайлап алу этабы барышында катнашучылар вокал, хореография, инструменталь музыка, нәфис сүз номинацияларында үз осталыкларын күрсәтте. Быел фестивальдә Татарстанның 18 университеты һәм институты катнаша. Идел буе физкультура, спорт һәм туризм университетының концертлар залында финал һәм җиңүчеләрнең гала концерты 30 мартка планлаштырылган. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин гражданнарны кабул итте. Аралашу мәдәният темасына багышланды. Сорауларның күбесе авыл клубларын, мәдәният йортларын ремонтлау һәм реконструкциялау, тармакны цифрлаштыруга бәйле иде. Балтач районы вәкилләре җирлекләрдәге барлык клуб учрежденияларының да интернетка тоташтырылмауына, Буа районының кайбер мәдәният йортларында ярты гасыр эчендә капиталь ремонт булмавына зарландылар. Дәүләт Советы рәисе бер генә мәсьәләне дә игътибарсыз калдырмады. Кайбер мәсьәләләр буенча карарлар бар инде, әмма муниципалитет республика тармак программасына кертү өчен үз вакытында гариза бирмәгән очраклар да бар. Безнең планнар 22 елга корылган, финансиягы каралган, 300 миллионнан артык сум бюджеттан менә бу тарафтан бүленеп бирелгән. Шуларга кем үз вакытында смета ясап, вакытында мөрәҗәгать ясап, хөкүмәтебезгә, мәдәният министрына аларны карап менә планга керттек. Кирәклеген моның бик зур, нигә дигәндә клубларда, библиотекаларда күп кенә халык очраша, аралаша, яшьләребезне тәрбиялибез. Анда шуның өчен программаны киметмәскә дигән фикердә әле арттырырга дип Рөстәм Нургалиевич белән менә бер сөйләшкәндә ул әйтте, карарбыз, тагын да шактый арттырырга мөмкинлек булса арттырбыз диде. Республика мәктәпләрендә традицион парламент дәресләре дәвам итә. Быелгы темасы «Мин гражданин, минем хокукларым һәм бурычларым» дип атала. Быелгы парламент дәресе Татарстан Конституциясының 30 еллыгына багышлана. Фәрит Мөхәммәтшин укытучы сыйфатында Казанның Лобачевский исемендәге лицее укучылары белән шундый дәрес үткәрде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.
Мәдәният министрлыгы бинасында мәдәни мирас дип исемләнгән утырыш үткәрелде. Татарстан Республикасының матди булмаган мәдәни мирасы буенча эксперт советы утырышында бүгенге көндә актуаль булган темалар каралды. Татарстан Республикасы муниципаль районнарының фольклор этнография экспедицияләре, Россия Федерациясе төбәкләре традицион мәдәниятне өйрәнүдә аерым роль уйный дип саный катнашучылар. Гыйльми белгечләр үзара фикер алышты, тәкъдимнәрен белдерде. Саранскида Идел буе федераль округы студентлары олимпиадасы узды. Интеллектуаль рингта төрле югары уку йортлары вәкилләре катнашты. Татарстан командасы ничек чыгыш ясады? Бу хакта киләсе репортажда. Пусть победит сильнейший. Клянемся. Студентлар башта ант итте. Шулай итеп, Идел буе федераль округының иң эрудициялы яшьләре арасында лидерлык өчен көрәш башланды. Олимпиада 2 көнгә талантлы яшь галимнәрне һәм перспективалы белгечләрне берләштерде. Дөнья тиз үзгәрә, яңа чакырулар, бер үк вакытта яңа мөмкинлекләр барлыкка килә. Хәзерге шартларда Россиягә акыллы, югары профессиональ дәрәҗәдәге белгечләр кирәк. Сезнең һәр кайсыгыз куелган максатларга ирешер. Һәм Олимпиадада катнашу сезнең үсеш баскычларының берсе булыр дип ышанам. Тантаналы ачылыштан соң бәйге башланды. 6 юнәлеш: инженерлык командалары конкурсы, робот техникасы, спорт программалаштыруы, идарә итү бәйгеләре, парламент дебатлары. Нәрсә, кайда, кайчан уены. Ариф Багапов инде 4нче тапкыр катнаша. Мондый уеннарда интеллект кына түгел, команда рухы да мөһим икәнен аңлый. Приезжают в любом случае новые участники, даже если это только часть. Ел сайын команда яңа кешеләр күренә. Яңа аралашулар, яңа хис кичерешләр, яңа танышулар. Булар барысы да безне берләштерә. Олимпиадада Идел буе федераль округының барлык төбәкләреннән 250-дән артык кеше катнашты. Шуларның 15-е Татарстанның алдынгы югары уку йортлары: Казан федераль университеты, Иннополис, медицина һәм милли тикшеренү техник университетлары студентлары. Ярыш Мордва дәүләт университеты базасында узды. Сама Олимпиада – это следствие. Олимпиада студентларның инициативасының нәтиҗәсе. Ул берничә ел элек алынган грант акчасына оештырылды. Безнең уку йорты студентлары өчен Олимпиада буларак башланды. Хәзер Идел буе федераль округы студентлары да катнаша. Интеллектуаль белемне профессиональ эксперт комиссиясе, Россиянең алдынгы югары уку йортлары галимнәре, IT компаниялар вәкилләре бәяләде. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары. Композитор Нәҗип Җиһановның тормыш иптәше һәм музейның беренче директоры Нина Җиһанованың туына 100 ел. Шул уңайдан Татарстан Республикасы Милли музеенда үткәрелгән хәтер сакчысы чарасында туганнары, мәдәният учреждениеләре хезмәткәрләре катнашты. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Нина Ильична 40 елга якын күренекле татар композиторының тормыш юлдашы була. Мәскәү нефть-химиясе һәм газ сәнгате институтын тәмамлаган кыз үзен балалар тәрбияләүгә һәм өй мәшкатьләренә багышлый. Соңгы 20 ел гомерен ире Нәҗип Гаяз улы турында истәлекләрне, аның иҗади мирасын, игелекле исемен саклауга багышлый. Ул композиторның мемориаль музееның оештыручысы, аның беренче директоры да була. Все, кто собрались здесь, это люди, которые так или иначе знали. Монда килгән кешеләр Нина Ильична Җиһановнаны күреп белгән. Алар аның гүзәллегенә, фикер йөртүенә ияреп, яңаша дөньяга карый башлаган. Мин дә шулар рәтендә. Нина Җиһанова музейда Нәҗип Гаязов тормышындагы кебек музыка яңгырап торуы өчен тырыша. Аның башлангычы белән музей диварларында музыкантлар белән формаль булмаган очрашулар үткәрә башлады. Шундый очрашуларның берсендә Нина Ильична композитор Леонид Любовскийга Җиһановның Кытайның Сары ләк-ләк исемле Кытай халык әкияте буенча тәмамланмый калган балетын азагына җиткерергә тәкъдим итә. Һәм ул проект уңышлы гына тәмамлана да. Искәндәр Гыймалдинов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Берникадәр тәнәфестән соң сез балалар шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидат Йылдыз Шәрәпова белән әңгәмә карый аласыз. Бездән аерылмагыз. Болашак бәхетле булганда гына киләчәгебез өметле. Татарстанда балалар сәләтен кичкенәдән ачу һәм аны үстерергә ярдәм итү өчен шартлар җитәрлек. Конкурсларның саны гына да 100дән артып китә. Алар арасында Болашак халыкара җыр конкурсы да бар. Әлеге чара башкаларыннан кайсы ягы белән үзгә? Җавабын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белә.
Төп бүләк клип узган елгы балачак конкурсы җиңүчеләре Хәситә триосы. Әлеге төркемдә җырлаган Рената Шәфигуллина фикеренчә, әлеге җырның эшкәртелеше яшьләргә дә ошый. Быел да яшьләргә ошарлык ачышлар күп була дип ышандыра оештыручылар. На нашем конкурсе могут принимать участие все дети, независимо от национальности, независимо от... Безнең конкурста теләгән һәр бала катнаша ала. Без шикләмибез. Һәр бала үз туган телендә чыгыш ясый. Шулай ук конкурста сәламәтлеге шикләнгән балалар да катнаша ала. Алар өчен аерым номинация бар. Монда балалар акча түләмичә катнаша. Ул да бик мөһим. Нигезләмә буенча яшь арасы гына чикле, 5 яшьтән 16 яшькә кадәр. Әмма ансамбль белән бергә качак бик кичкенәләр дә катнаша. Әлбәттә, искәрмә буларак. Изгелек янәшә Хәйрия фонды җитәкчесе без һәр баланың сәләтен ачырга тырышабыз дип белдерде. Вы знаете, в рамках нашего благотворительного фонда «Добро рядом» мы проводим этот вокальный конкурс уже 2-й год. Добро рядом Хәйрия фонды кысаларында без бу конкурсны 2нче ел уздырабыз. Балаларның талантын үстерергә ярдәм итәргә кирәк. Конкурста катнашырга килүчеләр өчен уңай шартлар тудырырга тырышабыз. Аларга бик кызыклы программа әзерләдек. Остаханәләр дә оештырабыз. Туристик маршрут та сайладык. Балаларны сәяхәттә иттерәбез. Ә иң мөһиме, финалистлар өчен бик кызыклы лагерь оештырырга җыенабыз. Быелгы конкурска Татар конгрессы бишек җыры дигән яңа номинация тәкъдим иткән. Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы мәгълүмати ярдәмче, шулай ук Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының гражданлык җәмгыяте үсеше өчен бирелгән гранттан да балачакка өлеш чыгарылган. Дөресен генә әйткәндә, мондый масштаблы конкурсны хәйрия акчасына гына үткәрү мөмкин түгел. Гаризалар бирүчеләр саны 300-дән артып киткән. Әле 31 мартка кадәр тагын артуы ихтимал. Заявкалар бик күп, Аллага шөкер. Беренче халыкара фестивалендә, конкурсында. Анда да бик күп кеше иде, бик күп заявкалар булды. Кем килә алмый офлайн, без аларны карыйбыз онлайн. Алла бирсә. Шуңа күрә гала-концерт булачак. Һәр бала үзенчә талантлы дип исәпли балачак конкурсының жюри әгъзасы Зөлфия Нигъмәтҗанова Авзалова. Шушы үзәккә генә дә күпме бала килә, вокал дәресләр ала, халыкара конкурска әзерлексез килергә ярамаганын балалар да аңлый. Bütün конкурслар минем өчен бик мөһим. Мин Тоскопернан сезгә хәзер бер үзек җырлап күрсәтәм. Io dei sospiri tenerimano tanti. Балачак кебек халыкара статуска ия булган конкурслар аша мәшһүр җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Әлфия Авзаловларга алмаш буын әзерләнә. Мин биим, мин җырлыйм, мин әнием өйрәтә. Конкурслар бик күп. Ләкин балачак ул аерылып тора үзенең мәрхәмәтлелеге белән, ихласлыгы белән. Монда килгән бала бүләксез, матур сүзсез калмый. Монда шундый яхшы җитәкчеләр, шушы конкурсны оештырган Радик Мухарлямович аерым рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур эш алып бара. Төрле регионнардан балалар килеп үз телендә җырлый ала. Бу бит зур нәрсә. Үз туган телендә. Монда шикләр юк. Менә бала ничек табигатьтән, ничек яралган, ничек тели, шулай үзен ача ала. Башка фестивальләрдән аермалы буларак, балачакта катнашучыларның репертуары ирекле. Теләсә нинди телдә җырлау мөмкинлеге бар. Коль я оказалась в этом жюри, то для меня, как для, прежде всего, не просто музыканты-исполнители. Балалар конкурсы жюриына эләккәнмен икән, барыннан да элек музыкант һәм башкаручы буларак кына түгел, педагог һәм ана буларак та бәя бирәм. Бала сәхнәдә үзен иркен хис итәргә тиеш. Табигый, жюри әгъзасына ярарга тырышу калыплашкан, бу конкурста андый калыплар булмас дип ышанам. Әлеге конкурс балалар күңеленә хәер хаклыгы, талантын күрсәтү мөмкинлеген бирүче игелек өләшүче мәйданчык булып кирип калсын иде. Беренчесе онлайн үтә, икенче тур 13-14 май көннәрендә Әкият балалар үзәгендә уздырыла. Бәйгенең гала концерты 15 майда Казанда булыр дип көтелә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Бүгін актуаль әңгәмә сәхифәсендә балалар шағиры Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына кандидат Йылдыз Шәрәпова. Сүзне Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Җиһанга яз килүен сизми калмагансыздыр. Кояшның тансык җылысыннан табигатьтә барган гаҗәеп үзгәрешләрне күзәткәндә, бик Тукайыбыз туган көненә туры китереп бирелә торган дәүләт бүләгенә дәгъва итүчеләр белән дә якыннан таныша башлыйбыз. Бу күнегелгән тормышның дәвам итүе турында сөйли торган фал. Бүген без студиягә шундый шәхесләребезнең берсен, балалар шагыйрәсе, журналист һәм күп балалы әни Йылдыз Шәрәпованы чакырдык. Хәерле көн, Йылдыз ханым. Хәерле көн. Безнең гадәттә теге бала үстермәгән кеше, бала тәрбияләргә өйрәтә дип әйткән әйтем бар име. Менә 5 бала тәрбияләп, балалар турында, балалар каланчасыннан чыгып язу өчен каян кич табырга кирәк? Ул шул икесе бер дөнья бит инде. Анда бернинди теге мин шушы дөнья кешесе, шушы балачак иленнеңке. Минем шигырьләр аяк астымда иде. Ана әзрәк алып теге каккалап шушылай язып кына тизеп кенә барасы. Мин уйлап чыгарган шигырьләрем юк. Менә шул балачак дөньясы балаларымны тәрбияләдем үземнең шигырьләрем белән. Шулай да читекченең читеге юк дигән әйтем дә бар, име? Читекченең читеге юк. Йылдыз Шәрәпова язганнарны шушы 5 бала укыймы? Олар инде хәл балалар түгел, үзләренең тиздән балалары булыр яшькә җитеп киләләр. Минем өчен балалар, алар аның күбестеләр, алар аның белән телевизорлардан, экраннардан чыгып, конкурсларда катнашып, үзләре җаниләре белән горурланып, сыйныфташлары белән укып шулай үстеләр. Аллага шөкер, алар шулай ук иҗат кешеләре берничәсе инде. Гомумән шуннан килеп чыга сорау тагын балаларны ничек итеп укырга өйрәтергә кирәк? Балалар, булсын инде аның анды шулай теге кайдандыр алып куеп кына булган рецепты име. Һәр гаиләнең үзенекедер инде ул. Ул менә шул яңа китап синең сумкаңда конфет белән бергә инде яңа китап табылса, име алып кайтасың, мәсәлән, яңа язучының. Я булмаса, менә автографлы китаплар балалар өчен бик кадерле. Мин инде аны үземнең тәҗрибәмнән беләм. Шуңа күрә балалар белән очрашуларга барып, аларга автографлар өләшеп йөрергә. Алар шулай якын айта кешене. Якын айта. Ул бит аңа язылган, исеме язылган име. Һәркем инде үзенә исем белән эндәшеп шушылай. Минеке дигән әйбер бар бит инде безнең татында адәм баласында. Менә шул тагын берне инде кычкырып укыйсың. Менә мин Фәнис Яруллинның китабын без алып кайттык. Теге 3 телдә чыккан китабы бар бит аның яралы язмышлар ул ятим балалар турында. Безнең тема инде кем әйтмешли. Һәм шунда ул менә татарчасын мин кычкырып укыдым, русчасын балалар, әле инглизчәсен дә укып миңа тәрҗемә иттеләр. Менә шушы 3 телдә мавыгып киттеләр, ул 3 телдә чыккан китап. Менә шушылай итеп үзеңнән башласаң инде, шул алып ачып утырсаң, теге мин безнең балаларда көнне-төне йыгылып китап укып утыралар дип, алай була алмый ул хәзер замана башкалар бит инде экран балалары име. Сезнең китапларыгызны Тукай бүләгенә кандидат итеп тәкъдим итүе республика китапханәсенә, балалар китапханәсенә кирәк. Гадәти хәл, шуннан да шулай булырга тиеш. Ләкин менә алар белән хезмәттәшлек итәсездер. Менә хәзер очрашуларга җырыйсыз. Иң төп проблема нинди бүген балалар проблемасы? Алар белән балалар арасында проблема дип әйтик инде иң беренче. Бу шул инде теге беренчесе китап укыту, китапка якын айту, китапханәчеләрнең төп проблемасы ул бөтен өлкәннәрнеке дә. Әле менә бүген генә яңа гына Казанский ведомостьга интервью биреп чыктым име. Ондагы да сорадылар, балалар үзгәрдеме дип. Юк, балалар түгел. Без өлкәннәр үзгәрдек. Менә мин шушындый фикергә киләм. Бала бит инде ул шул самими теге фәрештә кыйпылчыгы шикелле туа. Һәм алар кабатлыйлар име? Фәрештә кыйпылчыгы шикелле туа, ихлас име. Менә аңа без нинди мөнәсәбәттә теге интеп. Аны хәзер эштән дә саклыйбыз, теге бөтен артык яратуны кавычкалар өчен, куштырнаклар өчен дә инде артык яратып та җибәрәбез бугай, артык эштә кушмыйбыз име. Менә шушылай итеп ул итеп менә шушылай үстерәбез дә, һәм инде ул дөрес булмый. Менә мин күп балалы әни буларак, минем сәйдәшем 1 яшеннән савыт-саба җуадыр инде. Нигә бу җитми?
Мен өзім ялқаурап болғанмындыр. Мен шушылай деп ойлаймын хәзер. Оларның Бәлкім ялқауға сабышқансыздыр, ол сөйлесен үшін. 5 yaşında идәнюадыр енді ол. Менің шигырьләрдә алар бөтенесе бар. Теге мен инде аларга әйтәм, менә тузан гаскәре басып алган безне, әйдә шушыны җиңәбез диеп, теге солы Балалар телендә, әйме? Балалар телендә. Әйе, аннары соң ул шигырь инде теге шыланган җиңүче, әмма горур басып тора. 5 яшьлек бу җиңүче дип бетә. Мен ул бит инде бала өчен инде теге хезмәткә өйрәтүдә шуңа күрә. Мен шушылай әкренләп, мен калса өлкәннәргә әзгенә, балаларга карата мөнәсәбәтне үзгәртергә кирәк. Китапханәдә, укытучыларда да гомумән үзеңнең балачагыңны. Менә мин бик рәхмәтлемен үземнең янымда булган, балачакта булган өлкәннәргә. Алар безгә дөрес тәрбия биргәннәр. Аның инде кыйбласы да булган сүздә юк. Аларның заманасы башка булган, әйе. Ләкин алар безне күбрәк аңлаганнар. Менә мин үзем дә шушындый өлкән буласым, шушындый буласым килә балалар янында. Ихлас җаваплары өчен бик зур рәхмәт. Алга таба да балаларны, улларны сөендерлек әсәрләр иҗат итүегезне теләп калабыз. Рәхмәт, бик зур. Бала күңеленә матурлык һәм игелек ырыклары салыгыз. Алар һичшиксез шытып чыгачак дигән бер акыл иясе. Бүгенге кунагыбызның күңеленә өзелеп төшкән шундый шигъри ырлыкларны да үз сабыйларыбыз күңеленә салырга тырышсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.